Сәяхәтче сүзләр. Рус һәм төрки телләр арасында озак гасырлар дәвам итеп килә торган үзара сүзләр алмашу процессы хуҗалык көнкүрешнең бик күп өлкәләренә карый. Шул исәптән рус теленең лексик составында юл сәфәр йөрү, йөк күчерү, төрле транспорт чаралары белән бәйләнгән тарихи аялынмалар да байтак исәпләнә. Менә аларның кайберләре. Аргиш яки Аргыш. Архангельск өлкәсендә яшәүче руслар телендә бу сүз боланнар олавы, ягъни боланнар җигелгән чаналар дигәнне аңлата. Арюш, Аргиз кебек формаларда ул зыряннар, коряклар һәм башка кайбер төньяк халыклар телләрендә дә очрый. Шагыйрь Демьян Фәтхи аны үзенең Алтын тайга трагедиясе исемле поэмасында түбәндәгечә куллана. Кояш Байкал аша Европага китә, будай-буда урынбасар ай кала. Аймеканнан килгән якут салкыны Аргиш булып йөри тайгада. Шушы юллардан соң шагыйрь Аргиш төньяк халыкларында махсус күчеп йөрү дигән аңлатма биреп үтә. Беренче карашка бу шигъри йөзектә безнең телебезгә чит телдәге сүз килеп кергән кебек күренә. Хәлбуки, чынлыкта эш булай тормый. Биредә без бик борынгы төрки сүзнең телләрдән телләргә күчә, озак сәяхәт итеп йөргәннән соң яңадан үз телебезгә әйләнеп кайту факты белән очрашабыз. Кәрван, олау мәгънәсендәге Аргиш сүзе әле 732 елда ук, ягъни моннан 1200 ел чамасы элек, Күлтәгин каһарман хөрмәтенә ташка язып калдырылган төркичә ядкарлыкта да очрый. Элекке заманнарда бу сүз безнең Идел буйларында да киң билгеле булган. Әйтик, аның Болгар шәһәренә багышланган борынгы бер тарихи җыр текстында теркәлеп калуы нәкъ әнә шул хакта сөйли. Хәзер шул әсәрдән сез тыңлап үтәчәк өзектә кумаш, ягъни кумач, тукыма төялгән күп санлы кәрван һәм олауларның шәһри Болгар базарына килүләре турында сүз бара. Кани, кәрван вә аргушлар, төягән нәүгы кумашлар, пәнәерләрдә тукташлар шәһри Болгар базарында. Аргиш сүзе туй олавы дигән мәгънәдә дә татар теленең айрым диалектларында әле бүгенгәчә сакланып калган. Пермь татарлары сөйләшендә мәсәлән, кыз ягындагы туйга егет ягыннан, яисә егет йортындагы туйга кыз ягыннан килә торган парлы кунакларны аргышлар дип атыйлар. Көнбатыш Себер татарлары телендә арба яки чана тәртәсен аңлата торган арыш агаң сүзләре дә бар. Буларның да аргыш сүзе белән бәйләнгән булуы ихтимал. Арба, араба. Бу атамалар рус теленең көньяк сөйләшләрендә 4 яки 2 тәгәрмәчле арбаны белдерәләр. Шушы 2 фонетик вариантта аларның күпчелек төрки телләрдә очратырга мөмкин. Араба сүзе 1303 елда төзелгән Кыпчак теле ядкары Кодекс Куманикуста да бар. Анда мондый бер табышмак тексты китерелә. Араба шак, таш араба шак итеп төште. Ул тәвә. Казанки. Биек артлы тирән чана. Рус теленең кайбер сүзләрендә ул татарский сани дип татала. Исеме Казан шәһәре исеменнән алынган. Чана турында сүз чыккач, рус телендәге сани сүзенең төркичә чанадан үзгәргән алынма икәнлеген дә әйтеп үтәргә кирәк. Транспорт чараларыннан тагын кайык, тарантас, кибитка кебек атамаларда төрки атамалар булып талар. Кочевать. Күчмә тормыш алып бару, бер туру урыныннан икенчесенә күченү. Кочевники, күчмә халыклар. Бу алынманың нигезен тәшкил итүче күчү сүзе бик күп төрки телләрдә бар. Әмма күренекле теориkolog Дмитриев фикеренчә, рус теленә ул Днепр, Кара диңгез, Урал буйларында яшәгән төркиләр аша кергән булырга тиеш. Борынгы төрки телдә күч сүзе
күчмә тормыш алып баручы илне, ру кабиләне, аның мал-мөлкәтләрен аңлаткан. Йосыф Баласагунинның 1069-1070 елларда язылган «Кытадыгы бейлик, бәхетле булу беләме» исемле поэмасында ил ру башлыгына киңәш төсендә күчеңне үзеңнән алда җибәр дигән афоризмда китерде. Күч бер урыннан икенче урынга күчкәндә, йөк тиялгән күп санлы алаулар, хисапсыз сансыз мал туарлар елга кебек берөзлексез агылып торган. Шуңа күрә дә борынгы бер татар табышмагында елганы сүрәтләү өчен күч метафорасы кулланылган. Олы юлдан күч килә, иртә чыккан кич килә, үр яратмый әйләнә, арты өзелми бәйләнә. Барабуз, барабыз. Бу сүзләр элегрәк Казанда яшәүче руслар һәм татарлар арасында киң кулланылышта булган. Булай дип кыш көне авылдан килеп, шәһәр урамнарында артсыз чана җыелган ат белән кеше ташып йөрүчеләрне атаганнар. Чөнки алар пассажирларны барабыз, барабыз дип кычкырып чакыра торган булганнар. Бу атама Хали Такташ әсәрләрендә дә очрый. Мәсәлән, тик чаттагы бабай, барабызның бик үк әйбәт түгел тормышы. Һәр көн таңнан алып кичкә кадәр салкын урам торган урнысы. Яки урам. Урамда барабызлар йөри буранда. Ямщик. Ям чабучы, ямчы, ямщик. Бу тарихи атаманың нигезендә борынгы ял сүзе ята. Ял яки ял өе дип элек ерак юлга чыккан кешеләрнең атларын алмаштыру өчен билгеләнгән почта станциясен атаганнар. Ял татар теле аша рус теленә кергән дип санала. Борынгы рус телендә ул әле 1267 елда ук билгеле булган. Русларда шушук тамырдан ясалган ялищина сүзе дә бар. Монысы ям чабу, атлы почта йөртү яки ям чабу йөкләмәсе дигән мәгънәләрдә кулланылган. Татар телендә ям сүзен билгеле бер һөнәр кешесен белдерүче ш кушымчасы ялганып, ямчы атамасы ясалган. Мондый кешеләрне ямчы кыл дип тә йөрткәннәр булса кирәк. Чөнки борынгы бер мәкалдә шундый атама сакланган. Яңгыр белмәс ямчыгыл, ям юлында ям чапкан. Ялгыз йөргән юлаучы ям юлында ял тапкан.